قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла Субхану ва Тааля бұл дөньяны шундай итеп яраткан, һәр бер кешенең үзенең икесе кешегә карата, икесе мәхлуктарга карата бурысы бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләрендә Алла Субхану ва Тааляның Коран китабында без беләбез, ата-әсәнең балаларына карата бурычлары бар, улар тәрбияләргә өйрәтергә тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундай сүзләр әйтә: ата-әсә үзенең балаһына иң кыйммәтле бирә торган нәмә ти, ул да уһа яхшы тәрбия ти. Яхшы тәрбия. Кем ул Алла Субхану ва Тааля, кем ул пәйгамбәрләр, кем ул фәрештәләр, кем ул изге кешеләр, шулар турында иң берсе яхшы тәрбия белергә тиеш инде. Тагыла Алла Субхану ва Тааля үзенең изге китабында шундай сүзләр әйтә: "Я айюхаллазина аману ку анфусакум ва ахликум наран". Я иман килтергән бәндәләр ти, үзегезне һәм үзегезнең әһелләрегезне, гаиләгезне ти, тамук утыннан коткарыгыз ти. Ягъни үзегезнең якындарыгызны, үзегезнең балаларыгызны, тугандарыгызны тамук утыннан коткарыгыз, уларга ислам динен, бер Аллаһка ибадат кылуды аңлатыгыз ти. Тагыла Алла Субхану ва Тааляның Расулы шундай сүзләр әйтә: "Куллукум рагин ва куллукум мас'улун ан раиятихи". Ягъни туры тәрҗемә әйткәндә, һәр берегез һезнең ти көтүче һәм һәр берегез ти үзенең көтүе өчен яуаплы ти. Ничек моны аңларга? Һәр берегез һезнең бурычлы ти. Һәм дә һәр берегез ти мәс'ул, һораласак ти үзенең астында, үзенең каравында кем булган өчен ти. Ата-әсә үзенең балалары өчен һораласак, ниндәй гамәлләр кылдылар, ниндәй изгелеккә, ниндәй яхшылыкка уларны өйрәтте һәм әллә өйрәтмәдеме? Шуңа Алла Субхану ва Тааля безгә үзебезнең киләсәк буынды яхшы гыйлем менән, яхшы әдәп, әхлак белән өйрәтергә насип әйләһен. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.